Габдулла Тукай, эш беткәч уйнарга ярый. Бик матур бер җәйге көн, өстәл янында бер сабый, ян тәрәзә каршысында иртәге дәрсен карый. Шын күңел белән укый ул, кат-кат әйтеп һәр сүзен. Бик озак шунда утырды, бер дә алмастан күзен. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. И сабый ди, әйдә тышка, ташла дәрсен, күңел аш. Җитте бит, бик күп тырыштың, торма бер җирдә һаман. Чыкчы тышка, нинди якты, нинди шәп уйнар заман. Бу кояшның сүзенә каршы җавабында бала: Тукта, сабыр ит, уйнамыйм ди, уйнасам дәресем кала. Көнезен ич, ул уенның мин һаман вакытын табам. Чыкмамын тышка уенга, булмыйча дәресем тәмам. Ул шулай дип кипшелек бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап ябышты дәрсенә. Эй түрендә шул заман, сайрый ботакта сандугач. Ул да шул бер сүзне сайрый: әйдә тышка, күңел аш. Җитте бит, бик күп тырыштым, торма бер җирдә һаман. Чыкчы тышка, нинди һәйбәт, нинди шәп уйнар заман. Сандугачка каршы биргән җавабында бала: Юк, сөекле сандугачым, уйнасам дәресем кала. Тукта әле, бетсен дәрес ди, әйтмәсәң дә уйнарым. Син дә сайрарсың матурлап, мин авазым тыңларым. Ул шулай дип, һич зарар бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап кереште дәрсенә. Шул вакытта өйдерендә бакчада бер алмагач чакыра тышка сабыйны: әйдә тышка, күңел аш. Бик күңелсездер сиңа эштә утырмак һәр вакыт. Әйдә, чык син бакчага, җитте, хәзер уйнар вакыт. Алмагачка каршы биргән җавабында бала: Юк, сөекле алмагачым, уйнасам дәресем кала. Тукта, сабыр ит аз гына ди, бик кадерле алмагач. Һич уенда юк кызык, дәресем хәзерләп куймагач. Күп тә үтми, бу бала куйды тәмамлап дәрсене. Куйды бер читкә җыеп дәфтәр, китапны, барсының. Чыкты йөгереп бакчага: Я, кем чакырды дип мине? Әйдә, кем уйный? Тәмам иттем хәзер мин дәресми. Шунда аңар бик матурлап елмаеп көлде кояш. Шунда аңар кып-кызыл зур алма бирде бер алмагач. Шунда аңар шатланып сайрап җибәрде сандугач. Шунда аңар баш иделәр бакчада һәрбер агач.